Менә кірсәм мен шаш тарашханаға. Үз тілінде рахатланып сөйләшәләр, гел түркмәннәр килә, гел түркмәннәр. Мен Екатеринбург шәһәрендә мәсәлән укыган чакта бер дә күрмәдем, менә татарға йөргән эшкә дип. Анда мәсәлән берсе Яһуди булып чыктымы, ләкинме кара төсле шундый марҗамы, хатын-кыз теге ул вакытта аяк киемнәрне крем белән шул ялтыратып тора иде. Мин аны безнең бер халык дип сөйләшсәм, төрле телдә ул аңламаганга салышты да. Мин башка инде аны белән сөйләшмәдем. Менә кемдер әйтер, менә мин буштан бушка борчылам дип. Юк, менә мин яңа теге видео ясаганда менә миннән берничә метр ераграк китеп баралар. Хатын-кыз менә теге карап китеп бара, әйтерсең мин аны төшергән кебек. Менә мин шул һәммәсе шул халык нигәдер әйткәннәр бит, 150 миллион халыкка 1,5 миллион блогер дигән. Мин аларны берсен дә күрмәдем. Шәһәрдә ярты миллион халык булса да. Яри шуна сайтас килә, эшлиләр алар, югалмаска тырышалар. Төрле заводларда, төрле ни, кайсылары инде менә мин үзбәк малайын күрдем кибеттә. Ул яшь нитеп ята, миңа бәйләнеп, нигә мин төшерәсең, ямәйтем. Әйтәм, мин хакым бар төшерергә. Теләмәсәң син үтенеп сора дип уйлам. Мен син төшермим, алай бик теләмәсәң. А миңа таләп итә алмыйсың, чөнки мин канун буенча нәрсә? Менә мин әйтәм, урамда китеп барам, я кая эшлим, мине килеп төшерәләр. Нәрсәсе бар? Сәлам дип кул тик күтәреп сылтыйм гына. Чөнки мин ничә тапкыр күрдем, телевидениеме төшереп тора мин. Кул сылтыйм да китәм. Нәрсәсе бар аның? Халык куркак. Мине төшереп киттеләр, төшерә теге мультфильм бар бит. Он нас сосчитал дип, хотышты шун кебек видеога төшерде дип. Мин менә шуңа күрә күбесен күрсәтә алмыйм. Теге кичә идән юып ятты. Үзбекстаннан килгән идән юып 2 бүлмәле фатир кирага, ягъни аренда калас килеп, мен әйтәм, монда инде каян табасың инде? Тауып булмый хәзер. Халык бик күп монда. Безгә Түркменстаннан, Үзбекстаннан, Таҗикстаннан бик күп халык килде. Эшләп йөриләр. Безнең татар халкы кызганычка каршы эшлис килмәй, авылдан килә дә, кайсы вакытта менә базарда тора. Әле базарда ничектер элек аларның гадәте булган, гырыф гадәтеме, алар базарда сатучы бераз кеше төсле үзен тотканнар. Хәзерге базарда сатучылар алар берсе инде мен ага ышанычлы кеше дип бирсәм, ул миңа әйтә, алдамасаң сатып булмый ди. Мен әйтәм, ул бит кеше башка яныңа килми. Менә бер-берсен ярышып торалар. Кем күбрәк сатыр, кем күбрәк акча ясар, әйтерсең, иң зур бахыт шул инде, иң зур максат, төп максат шул инде. Акча, акча, акча. Аш йөрисеңме әйтәм, машинада йөри. Машинада, җилбердә йөри. Анда Башкортстаннан килгән бер башкорт шунда тора. Ул инде әйтә бит урыслар, в руках все горит. Шун кебек нәрсә генә әйтми, ул 2 бакча тота. Нәрсә генә хатыны теге муенга киеп куялар, сакын тимәсен дип, төрле төстә матур шундый бәйләгән юннан. Тагы нәрсә? Төрле нәрсәләр җитештереп тора. Балында ясап сата, нәрсәдер, инде умарта тотадыр бәлки. Тагы нәрсәләр, төрле нәрсәләр. Бу имеш, карасам, себеркеләр сатып тора. Миңа гел бәйләнә, ал, мен әйтәм, мин күптән мунчага йөрмим. Ашым килә, мен әйтәм, килеп утырам, әндә шабынырга. Яныма килеп баса, теге хуҗалыгы беләсез инде, ир кешене күз алдында, теге син нәрсә дип атыйлар инде, баскычмы, шундый нәрсәдә утырасың бит инде. Шабынып. Ул үскәрәк менә, я астарак килеп күз алдына менә ялмыйлар. Ичмасам, элек булган иде, сишәмбе көнне мусулманларга дип. Алар бик артык таләп итә башладылар. Тезгә хәтле имеш, ни булсын, шалбар, штан, тагы тегеләй, былай нәрсә дип, ул теге халык кабул итмәде, йөрми башлады. Бигрәк артык итәләр. Минемчә, шул
кіріп шул трусик киіп та жүрсе, ол мунчада қазір енді элек кіші сенен нешіктір күлімсіреп, шикленіп қары еді. Қазір яри Аллаға шүкір, барасың мунчаға мәселен, ол трусик киіп ерейсің, ана бірсі бек қарамай нәрсе деп ери. Шуны ойлап тұрам, біздің Татарстан деп аталған мәшітлер көп, азанлар яңғырап тұра. Әмма шунда, шул қарамастан, ғафу етіңіз, эскамияда ята, ял етіп еміш, сузылып, бүтін хужалығы урамда хатын қыз ери, анда бит татар хатынлары да бар. Иден юған нәрсе үндәмей шуны ерилер, тігілер, әллә кім болып, жайлып ята эскамияда. Бигрәк шулай не көргенсізлік деп айталым. Қазір мен қайсы сөздеріні қолланырға да қорқып тұрам, чөнки біздің яқта аңлайлар Оренбур яғында. Амада сөйлесің, кірсем мен тігі сөзлікке қайсы сөздер жоқ екен. Ол бізде Оренбур татарлары көршіде яшаған қазақ халқы білен енді бірге тұрып, қатнашып, шуңа көре бик көп қазақ сөздері кірген, һәм қазақ сөздері татар тіліне өзгертіп нешіктір қоллана башлағанлар. Анда енді қазақ ұрлауды, татарда ұрлауды. Һәм бүтән. Үйіні зур демейлер, үлкен үй деп айтылар. Қазақта үлкен зур, яғни. Шулай бик көп аларның мен аптырап тұрам. Мында келгенде бір мәрхум енді әтейінімін сіңлісі мені, шул апа мені ұршадыры. Өзі шул яқтан болды, шуңа көре бәйленәдірі. Атасына төніп біздің бабай құтырған еді біразырақ. Әбейден болмады, әбейден. Бабай шуңа көре ол қызлар бит әтесіне ашаған мінәзі. Шул уақытында әлі бір уақытта сөйледім бет әлі. Бір еркіші егіт білән бірге ішлеген еді. Татарстаннан келген егіт білән біздің бабай енді ішлеген. Шуңасы тіге үйленесің келемі деген баба айтқан, деген қатын бар менде, қатын түгіл, сеңа қыз бар деп, менің сіңілім деген, ненде деп сұраған ол. Мені шундай деп айтқан бұл мұнарға. Шунасын енді, яри, мен риза алып кел деген, алып келгенлер Татарстаннан, аны Қазан астынан. Енді Ғабдулла Тукай екі атына келген қыш күніне Урал жайық шаһарына шун кебек бұда көп келген ел бойына Құдай тағаладан сұрап келген. Я Раббым, ішмеген болса еді, ішмеген болса. Ақырында бабай ішмеген кіші болды, әмі құтырған. Шунасын айтадыр, әби ішкен бұл кіші болсын. Не кереме құтырған қартты. Шун кебек ол аны Медзали ағынан әнесі. Ол аны кім болды әлі? Әнесі башқұрт, атасы татар, шундай кішілер болып шыққан. Шул мінәзі шуннан. Әлік бит татар халқы шул Мәскәуне алығыз. Гіл ішші халық келіп орнашқан бик көп татарларында. Әлі қазірде енді алар әлік йұрт сөбіріші болғанлар, соңадан енді көбісі шул тігі таксистқа әуәрілген енді. Келсеңді, мәселен шул мен уақытында қайдан келдім, әлі Одессадан, әлі Киевтан келген поезд білен. Шунда Киев вокзалында шықсам, төбетай Киев. Меңа үндәштілер татарша Қазан вокзалына апарып тастадылар шунда. Шунда бір шатлықлы мезгіл болды. Кішіге айтсаң, шанмас. Қайдан ол тауыш, мен әгіл социал шертлерде язалар, тауыштан таныштан таудым. Мен аны видео ясап гіл. Шуны бәлки Мәскәүдә бір қарый, шул енді не? Келіп түштім да мен. Ол меңа төбетейні көргәш, үндәшті, әйді вокзалға парам. Мен айтам, бек қиматсыз алалар сізні деп сөйлейлер десем, шул уақытта бір егіт, татар егіті бұрылды да қышқыра. Бұл біздің бек танылған татар журналисті де. Мен енді көңілге шуны май болды, мен айтам. Кімді? Әйтір, бұл ойлап шығарған деп. Мен айтам, қызық шулай. Анда Мәскәүдә
Қазан вокзалында мен сөйләшеп танышып бергенім, алар көбісі yazылдылар менің каналға, білмедік әлі, яри рахмет, қарарбыз деген болып. Қазір қызғанышқа қаршы біләсіз, енді YouTube енді қатлаулы мезгілләре біз Рәсей көлемінде. Шуны хаман шул теманы давам етесін келе. Татар халқында әйтім бар, ұста құллықта да юғалмас дейді. Шуңа көрә біздің халқымыз Аллаға шүкір бүтін илләргә барып эшләп. Әміне қазір халық яхшырақ яши башлады. Шуңа көрә қанағат булмый. Мындай эшкә керәс килмей. Ул бит менә Түркменстан килгән бул малай. Сағатлар буенча эшли, кешеләр белән сөйләшә белә. Безнең кеше кызганычка каршы алай сөйләшә белми, ник белмим. Нәрсә булган белмим. Алар нәселеннән килә, алар әллә ул теге бүтән халыкның җиренә килгәнгә күрә шундый йомшак рәвештә кеше белән сөйләшә, ул ипле сөйләшә, каршылашмый, яман сүз әйтми. Шуңа күрәдер. Безнең кеше кызганычка каршы менә каршы әйтә, ачуланша, нитә, кытырына. Аны мин инде аңлап та җитмим. Бәлки ул мин монда хуҗадыр дип, менә шушында җирдә мин урыс телендә сөйләдем, әмма шул мизгелне әйтмәдем инде. Шушына килә каршыма, әллә йомгак кич башланды шунда. Ул миңа шул теге шиша берсен ичкәндә исерек, икенче шишасын ач дип бәйләнеп ята. Мин теге йөземдә карасаң татар дип әйтмәс, шулай дип бездә бит халыкны уйлыйлар, нигәдер менә татар нинди төсле булырга тиеш. Акцент та юк. Шуңа күрә ул бик кыю бәйләнде миңа. Башына урырга кирәк. Арак эше биресен дип. Шишаны ач дип бәйләнде. Миңа кызык булды инде. Видеога төшерергә була иде. Әмма соңыннан бит кешене рәнҗетәсең, белә эчкән кеше бигрәк яратмый. Исерекне төшерсәң, мин бер вакытта кибет янына китеп барам, анда закусочный нәрсә атаган, шунда бу сагага сузылып яткан бер кеше. Шуны фотога төшергәнем, ул йөзе дә юк әле. Тулкайып яткан, аркасы, башы, йөзе юк. Шуны икенчесе эчәргә яраткан кеше бәйләнде миңа, ник син аны төшерәсең дип. Мен белән әрпләшеп киттем инде. Казанга 8нче елны Казанга бардым, шуннан аэропортка алып китеп барам мені бер кеше. Шунда юлда карасам, кибетнең бусагасында сузылып ята, ыштаны төшкән исерек теге хуҗалыгы урамда. Күрдегезме нинди адәм страмы? Чит яктан киләләр кунаклар, күрсәләр бит инде нәрсә. Менә мин Төркиягә еш бардым, әмма бер дә күзгә ташланмыйдыр. Ничә ел дәврендә бер тапкыр тик бераз гына исерек кешене күрдем. Анда исереп бирмиләр. Шул гагаузины алыгыз. Алар шәрәпләрне гөлҗитешеп тора, һәркайсында ничә миш теге агачтан ясалган миш тулы шәрәп, әмма алар исерек аунап ятканны күрмәдем, исерекләрне күрмәдем. Булса да бәйрәмдә бер-икәвен күрәсең, алар да аунап ятмый. Калганнары менә күрдегезме? Безнең халык ул әйтә башласаң, шул кайсы социаль челтәрләр тыелган, мин анда элек шул куя идем видеоны, видео түгел, сөйлим, язам, шунда татарлар ачу килә, ник сез безнең халыкны яманлыйсың дип. Мен әйтәм, әгәр дә кеше, мен бит конкрет шундый кеше дип димим, үзебезне татарга өндим. Андый нине тәртип бузып, азып йөрмәгез, җәмәгать. Бүтән халык күреп тора. Абруйыгызны төшүп, милләтебезнең абруйын төшермәгез дип. Юк, һаман инде мактасаң халыкыбызны, яхшы инде мактасаң. Мин әйтәм, ул мактау да бик нигезле булырга тиеш. Нигезендә кичәме мин 3нче көнме нәрсә булды? Гагаринның теге беренче килеп төшкәнен шул хакында язганнар. Гагаринның туган көне булган, ул 8 марттамы? Шуны мин инде алдым да теге язып куйдым, менә аны җиргә килеп төшүгә татарлар бер хатын-кыз, татар хатыны кызы белән каршы алган. Беренче дип язган, берсе урысмы, кимме? Урыста түгел әле. Ул
Украин фамилиясы ашаған, чөнки хәрефе шундый булды, итеге нокта белән өстендә. Великинме, нәрсәме? Мине мазаклап, нәрсәме? Ул синең инде милли горурлыгыңмы дип. Мин инде монаган ачуланмыйм идеме? Булай гына языйм әле. Тыныч кына дип яздым. Мен әйтәм, мин үземнең шул теге 5 тиемне кушып җитим, куйым дигәнем, һәм ул инде хатта кинода да күрсәттеләр. Нәрсәсе бар, аны мен әйтәм. Мен шул тик әйттем генә, сез менә тик инде кешегә бәйләнергә торасыз. Шулай дигәнем. Миңа бер хатын кыз хуплап язган, ул дөрес ди. Хәзер менә миндә ди, ни бер сүз язсам дигән, миңа өстеннән ди бер күп итеп яманлап язалар да торалар ди. Халык әшәкләнеп беткән социаль шәртләрендә. Бер-берсен күрәлмиләр, бер-берсен ашарга торалар. Менә татарларны каяндыр барып төшерәсең, чит илләрдә, шул Гагаузиядә татар ханымын, ул теге Молдаванга чыккан, ул Казан астында балалар җәтим булган, балалар йортында үскән, әти-әнисе бәлки шул ачлык вакытында дөнья калдырганнардыр. Шуны бала бакчасына алып киткәннәр, шул Молдовага, шунда кияүгә чыгып. Инде хәзер минем кызым ди, мине хөрмәт итеп ди, баласына татар исемен кушты. Мин татар оешмасын оештырып бирим ди, анда ди, ничә Гагаuz, Молдаван ди, хатта хуплап ди, оешмага керәс килә, шулай дип сөйләр. Мин анарга ул бераз татарча мин әле исемдә дип бер җөмлә сөйләп куйды. Шигырьме, нәрсәме, әйе. Шуны инде мин анарга и туган тел җырлап бирдемме? Әйе. Шуны куйган идем социаль шәртләргә. Карап торам, таныш татарлар лайк куймаган. Мен әйтәм, мин алар шул татар халкы хакында бернәрсә сөйләсә, язса, я видео куйса, мин инде лайк куям, үзебезнең татарлар хупларга кирәк дип, аблар мине әллә әйтәм, көннәшәләр, әллә яратмый, әллә нәрсә. Вакытында сөйләдем инде, бер яздым инде. Мин урыс арасында, казак арасында үскән кеше, Казакстан чигендә. Безнең авылда газетта булмады, журналда булмады. Татарча без гаиләдә генә бераз тик тәрбияләндек, туган телебездә. Шуңа күрә мин инде кайсы вакытта теге язгалаган чакта миңа берсе дә хупламый син. Афәрин, туган телебез хакында тегене сөйләсең, моны сөйләсең, бераз беләсең икән дип ул вакытта юк, аны хата белән язсам, шул ук каяндыр тегеш атылып чыгалар да гаипли башлар. Дөрес язмагансың. Мин аларга инде ачуым килгәч яздым инде, сез минем шартта яшәмәдегез. Минем шартта яшәсәгез, сез тулысынча урыс телендә сөйләшер идегез. Мин әле тырышам үз телемдә дип. Менә шундый татар халкыбыз кызганычка каршы берсенә көннәшеп күрәлми, никтер. Ансы да мин бурчы инде. Ул менә ничә тапкыр инде шул теге социаль шелтәрендә куясың. Хатта бүтән милләт кешеләре татар нәрсәне куйсаң, нәрсә инде татар анда. Алар хуплап сүзләр яза, лайк куя. Үзең татарың берәүдә дә күреп булмый. Менә алар дуслар арасында кергән бик күп алар. Әмма һәммәсе дисә була, шундый ваимсыз исләрдә китми. Менә безнең бу тегендә шул Азербайҗанда мин нинди әле Мухтадир авылында булдым, 10 мең кеше арасында. Бер 10 мең гаилә татар ди, шуна берсенә барып чыктым да. Шунда да инде миңа ни татарча, бераз татарча, бераз урысча интервью, шуны татарлар турында куйган идем. Куя, әллә кайдагы кемләр? Үзеңнең татарың ваимсыз кала. Бу ни сәбәпле? Кызганычка каршы мин аңлый алмыйм иде. Бу нәрсәдән икән? Әллә тулысынча халкыбыз ваимсызбы, үз милләттәшләренә кайдадыр Азербайҗандагы ни бу нинди көнләшү дисәм инде, нәрсә монда көнләшергә инде? Шуны мин шиша алмыйм иде шул сорауны. Ярый, шуның белән тамам мин монда кибеткә кереп чыгыйм дип уйлаган идем. Сау булыгыз.